Хөрмәтле дусларым, Уфа шәһәрендә яшәүче Салават һәм Эльмира Юмагужиннарны чын күңелдән якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән котлыйсым килә. Яңа ел яңа шатлыклар, яңа уңышлар алып килсен. Тазалык, саулык, җан рәхәте, күңел тынычлыгы, якты хыялларыгыз тормышка ашсын дип телим. Һәм иң изге теләкләремне җиткезеп, шушы матур шигырь юллары аша җиткезәсем килә. Күңел көтә яңа елның ак мамыктай карларын, аппак шәлле агачларын, зәһәр бураннарын, ак басуны ярып үткән тирән чана юлларын. Истәле зарыкканнар көтеп яңа елларын. Ул теләкләр, ул бүләкләр яңа елның көнендә. Рәхәт чаклар, кызык чаклар онытылмый бүген дә. Менә тагын әкрен генә атлап килә яңа ел. Теләкләрем тормышыма ашсын иде дим быел. Кайгы хәсрәтләр булмасын, булмасын авыртулар. Тыныч яшәсәк иде дим, булмасын югалтулар. Һәрбер җанның күңеленә изгелекләр бүләк ит. Әткәй, әнкәй фатихасын дөрес алсын балалар. Һәр нәрсәдә тәртип булса, тыныч булыр дөньялар. Нур белән кил яңа ел, аппак көннәрең белән. Без дә сине каршы алыйк, якты өметләр белән. Яңа ел белән сезне дуслар.